Яңа Кенәр авылында яшәүче социалистик хезмәт герое Стелла Зәки кызы Габдрахманова белән күп тапкырлар очрашкан бар. Телефоннан да сөйләшкәләп алабыз. Яңа ел алдыннан тагын бер очрашу насыйп булды. Стелла апа, сезгә берничә соравым бар. Килеп чыксам каршы түгелме дип шалтыраттым. Җаең белән килеп чык, мин өйдә диде ул. Бүгенге көндә гади авыл укытучысына социалистик хезмәт герое исеме бирелү ничектер башка сыймаслык әйбер булып тоела. Әлеге хәбәр ул чорда да гаять зур вакыйга булды. Стелла апа, үзегез бу хәбәрне кайчан ишеттегез дигән сорау белән башладым әңгәмәбезне. Миңа телеграмма килде мәктәпкә. Первый весь вот это. Миңа килеп төште. Мин дәрес вакытында почтальон килеп сезгә телеграмма бар диде. И ул телеграммада язылган иде. Сезне Бүтән Союз укытучылар съездына чакырабыз. Стелла Зәкиевна тетрәндергеч язмыш юллары үткән шәхес, Казан кызы ул. Әтисе Зәки Мөхсинов Татгос издат җитәкчесе була. 1937 елның җәендә аны кулга алалар, ялган гаеп белдереп хөкем итәләр. 1938 елның маенда атып үтерәләр. Әнисе Зәйнәп укытучы, хәзерге Әтнә районының Кышлау авылында туган. Репрессия тегермәне аны да аямый. 1938 елның май төнендә аны да алып китәләр. Ул 4 яшьлек нарасыйның битеннән үбеп алырга гына өлгерә. Шул көнне баланы да алып китеп ятимнәр йортына тапшыралар. Дәванисе Гыйльми Баянга рәхмәт. Ул ыныгын эзләп табып Кышлауга алып кайта. 5 елдан әнисе дә кайтып төшә. Ул авыл мәктәбендә укыта башлый. Аннары балалар йортында мөдир, район мәгариф бүлегендә инспектор була. Кыз 1951 елда Орчада мәктәпне тәмамлап Казан педагогия институтына укырга керә. Аны тәмамлагач Яңа Кенәр урта мәктәбенә юллама бирәләр. 1989 елда пенсияга чыкканчы рус теле һәм әдәбияты укыта. 1959 елда шушы мәктәптә физика укытучысы Хәбир Габдрахманов белән гаилә коралар. Бер ул һәм бер кыз үстерәләр. Стелла апа белән сөйләшеп утыруы рәхәт. Бу өйдә гомумән җылылык бөркелеп тора. Стелла апа өчен кадерле ядкар да ул. Ире Хәбир белән шунда ярты гасырга якын матур гомер кичергәннәр, балалар үстергәннәр, җәй айларында бакчалары чәчәкләргә күмелә. Улым Айдар өйне дә, бакчаны да үзгәртеп кырды, бар да аның хезмәте ди ул. Миңа герой исеме бирелгәч, Казаннан бер журналист кайткан иде ди Стелла апа. Өйләрендә китап кына, мебельләре дә юк дип язып чыкты ди. Әйе, аларның өендә иң мөһим әйбер китап булган. Ире Хәбир дә Казанга барган саен китаплар җыеп кайткан. Күпме газет, журналлар алдырганнар. Бөтен җирдә китап. Хәбир кая барса шунда китап алдым, мин алдым. Китап алдык без һаман. Безнең итулы китап иде, журнал, без алдык «Воспитание школьника» дигән китап, журнал. Русский язык в школе, литература в школе, физика в школе, астрономия в школе, Совет мәктәбе, бик күп журналлар. Стелла Зәкиевнаның көннәр буе мәктәптән кайтып керә алмаган көннәре еш булган. Балаларга төпле белем, яхшы тәрбия бирү өчен тырышкан алар. Мин әлеге олы бүләкне районыбызның барлык укытучылары хезмәтенә бирелгән бәя дип кабул иттем ди Стелла Зәкиевна. Укытучы һөнәре һәр вакыт югары бәяләнергә тиеш. Район өчен бик күп эшләр эшләдек инде без. Һаман авыл өчен. Никадәр бәрәңге җирләрендә йөрдек. Никадәр бәрәңге чүпләдек балалар белән. Һаман басуда идек инде без. Җәй көне, көз сентябрьдән алып, балаларны алып чыгып китәдек басуга. Менә шул до конца, до снега. Кичкә кадәр эшлидек, караңгы булганчы басуларда эшләдек. Ул басуны таптап йөргәннәр инде, капчык артыннан чабу, трактор артыннан чабу, балаларның артыннан җыеп бару, сыйфатны җыйдырту. Менә шундый гел бакчада эшләдек бит инде без. Авыл да шул инде эш.
хезмәт